Көннең хәерле сәгатендә ялкынлы кайнар сәламнәремне юллыйм мин сезгә Сер дип кенә тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Хөрмәтле минем тамашачыларым, бүген без бик зәвыклы бинабызда сезнең күпләрегезнең бик-бик нык яраткан, әйтергә кирәк, аеруча хатын-кызларның мәхәббәтен яулаган Башкортостанның халык артисты, Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиевның эксклюзив шоу тамашасына репортаж эшләргә без керештек, дуслар. Бүген бик кызыклы булачак. Бүген шундый көтелмәгән кунаклар, сюрпризлар вәгъдә ителә. Шуңа күрә әйдәгез, якынрак дусларым, минем белән бергә булыгыз. Һәрвакыттагыча, рәхәт, күңелле һәм үзенчәлекле булачак. Киттек! Әйдә, җылы сүзләрне попробуем да и все. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле без дә сезнең белән бергәләп гади тамашачы урынына менә бу залга үтеп карыйк әле һәм карагыз әле монда Килеп керү белән шундый матур итеп киенгән, безнең милли киемнәр кигән кызларыбыз каршы ала. Бүген чынлап та Башкортстанның халык Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев энәсеннән җебенә хәтлек уйлап, тамашачыларга бар яклап та күңелле, рәхәт булсын өчен бөтен нәрсәне оештырган, булдырган һәм монда Аның эшенең нәтиҗәсе шушы фойедан ук сизелеп тора, дусларым. Мин инде уйлыйм, сер итеп кенә тапшыруы телеэкраннар аша сезгә бу матур бәйрәмнең ямен, нурын, бөеклеген җиткерер дип. Хөрмәтле телевизор караучы дусларым, монда инде фойеда ук шундый бәйрәм рухы тантана итә. Карагыз әле, үзегез күзәтеп китегез әле, дусларым. Башкыр драма Театрының иң көчле квартеты бүген безнең тамашачыларыбызга берсеннән-берсе матур көйләрен бүләк итәләр. Сәхнәләрдә рәхәтләнеп мин дә әле Айтуган бию ансамбле белән Рәхәтләнеп биеп йөрим, монда шундый матур көйләр уйный. Энергетика инде, инде, дуслар, шундый бәйрәмчә. Ә алда нәрсә көтер икән? Ә Әнвәр абый монда чыккач нәрсәләр булыр икән? Әнвәр Нургалиев монда чыккач нәрсәләр булыр икән? Вау! Ансын инде сез экраннар каршысыннан аерылмыйча, сер итеп кенә тапшыруның алдагы минутларын көтеп утырыгыз һәм күрерсез, дусларым. Муа, яратам. Тизрәк барып кочаклыйм әле үзен, яратып кочаклыйм әле. Әйе, әйе, басып торыйм әле, тотыйм әле җилкәләреннән. Ул бит хәзер безнең Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты. Без иң беренче э, нәкъ тә шушы сезнең уңышларыгыз белән котлыйбыз. Әнвәр абый, абый дигәнне яратмый, яшь буласы килә аның Әнвәр ди. Яшьмен, буласы килми, мин яшьмен. Әлбәттә, яшь. Төс кыяфәтегез дә әле, э, гәүдәгез дә, Аллага шөкер, сөбханалла. Әйе, бу алган исемнәрегез, Әнвәр, сезгә тагы да сезгә дәртләнеп, илһамланып, көчле итеп иҗат итәргә көч бирсен, ярыймы? Тамашачыларыбыз көннән-көн артсын. Әлбәттә, хатын-кызлар да күбрәк артсын, әйме? Конечно. Алла бирсә, рәхмәт. рәхмәт. Нинди хисләр кичерәсез? Ун минуттан концерт башлана. Ну, бүген вообще нык волнительный, потому что бик күп дусларым килә. Э, бу инде безнең шундый Исем концерты дим микән, бу теге плановый да түгел, потому что концертлар үтте. Шуңа күрә бөтен дусларымны чакырдым. Таныш, тумачаларны менә искә алып шулай, чөнки бу программа бүтән кабатланмаячак. Бу бүген, иртәгә соңгы тапкыр килә. Шуңа күрә бу бәйрәм минем өчен, ну, әз генә волнительный. Фойеда да Сабантуй мени, шундый анда рәхәт атмосфера, анда музыка, анда кунакларны сыйлыйлар. Үзегезнең идея булдымы бу, шушылай итеп оештырырга нәкъ? Бу ае бергә уйладык, хатын, Резеда, өч бергә уйлап шулай, ну, чтоб, чтоб национальный киемнәр булсын, национальный көйләр булсын. Ну, без бит все-таки ни, многонациональная республика. Әнвәр Нургалиев нинди авырлыклардан курка икән? Менә оештыру мәсьәләсе, ниндидер бәйрәмнәр, концертлар алдыннан менә нинди авырлык сезне бигрәк тә менә куркыта? Звук минем өчен әйбәт булсын. Ә барысы да китә. Шуңа күрә сезнең алыштыргысыз инде звук операторыгыз, әйме, тавыш операторы, ул инде Алмаз. Алмаз, да. Алмаздан тора бөтен нәрсә. Звук әйбәт булса, минем настроение сразу әйбәт. Саумысыз, хәерле кичләр, Салават Зәки улы. Без сезне чиксез шатбыз үзебезнең Башкортстаныбызда күрүгә. Ничек кәефләр? Исән-сау килеп җиттегез, беренче шунаран сорауны башлыйм. Алдан килеп кундым. Хәл җыеп, көч җыеп, әйме юлдан соң. Йо, әни янына кереп чыктым авылга, әни янында булдым. Аллага шөкер. Ничек әниегезнең хәлләре? Ну, ничек дип әйтим икән? Исән инде, исән шул гына. Инде 90 яшьтә торабыз, Алла бирса. Авыррак инде хәлләре. Шуңа ешрак кайтырга тырышам. Салават Зәки улы, кем ул сезнең өчен Әнвәр Нургалиев? Коллега. Кем булсын инде. Өч сүз белән аның менә сезгә иң ошаган өч сыйфатын әйтеп китә аласызмы? Мин Әнвәр белән бик нык аралашып яшәгән кеше түгел. Теге менә Вилданнар белән без инде гомер буена дуслар. Ну, барыбер да ни, яңа агым. Мин аның тамашасында булдым. Казанда теге кешене матур җырлый, начар җырлый дип әйтеп булмый. Аны тамашачы гына бәя бирә ала җырчыга. Җырчыга җырчы бәя бирү дөрес түгел. Сәхнә бизәлеше, аппаратура, конечно, мощно. Теге заманча. Ни уңышлар телим. Менә безнең сымак 33 сезонга килеп җитсә, анасын тагын бер котларбыз, Алла бирсә. Алла бирсә. Без инде үзебездә э, сер итеп кенә тапшыруы, Салават Зәки улы, сезне тагы да әле 45 нче сезонна рәхәтлек исән-сау эшләвегезне телибез, чөнки сезнең тамашаларыгыз алар. 55 дип әйтсәң, жалкомы? Юк инде, бер дә жәл түгел, бер үк исән-сау булыгыз. Озын гомерләр сезгә. Аллаһы боерса, рәхмәт килгәнегез өчен тагын бер тапкыр әйтәм, бик шатбыз сезне күрүгә бу тамашада. Хөрмәтле тамашачылар, менә бу ханым Сибай шәһәреннән килгән. Әйдәгез әле хәлләрен сорап китик. Сибай шәһәреннән Анвар Нургалиевның концертын карарга дип килдегезме? Әйе. Анвар абый, без сезне яратабыз. Кто для вас Анвар Нургалиев? Это самый любимый певец. Он очень красивый сам по себе. И песни у такие же красивые, о любви. Вот, поэтому нам очень нравится. Красивая, обаятельная, о любви поет. У него прекрасная супруга, прекрасная семья. Мы его безумно любим. Анвар, мы за тебя. Аллалал, дуслар, карагыз әле, бу инде Әнвәр Нургалиев үзе моны шәхсән үз кулларына тотып, бүген шундый тамашачылар белән бергә матур итеп җыр башкарачак. Алла бирсә, Алла бирсә. Ялгышмасам, Аерылмагыз дигән җырны башкарачак. Алдагы минутларга карап китербез, дуслар. Бергәләп кушылып җырларбыз әле аңа. Менә ул гитара. Бу гитараны күрмәгәне калмады инде. Кемнәр инде Әнвәр Нургалиевның Инстаграм челтәрендә аның артыннан күзәтеп бара, күргәннәрдер инде, әйме? Күптән түгел генә шушы көннәрдә шушы гитара белән бик кызыклы тарих булып алды. Яра, без бу гитарага уңышлар телибез, әлбәттә, Әнвәр абыйга да уңышлар телибез. Үзе кая микән соң әле ул? Әйдә әле үзе янына да кереп, тиз генә хәлләрен белеп чыгыйк әле, дуслар. Шулай итеп, мин сезне һәммәгезне дә сәхнә артының серлеле тормышына чакырам. Киттек! Вот здесь как-нибудь красиво проверни, вот скажи. Слишком это создано. Казам, иди сюда. Давно не видели, да? Мамаңды таптың. Ана бит мамаңды тапты. Дуслар, Уфа! Туган тел телеканалы тамашачылары, сер итеп кенә тапшыруның тугры дуслары. Татарстанның ат казанган Башкортстанның халык артисты Анвар Нургалиевның концерты гөрләп шаулап башланып китте. Монда шундый энергетика, дуслар. Әйдәгез бергәләп биик, бергәләп тыңлыйк, бергәләп Әнвәр Нургалиевның иҗатына күмелеп ләззәтләник. Хәерле кич. Исәнмесез. Минем Уфамда яшәгән, яраткан тамашачым. Беренче тапкыр Әнвәрнең концертын алып барасыңмы? Быел беренче тапкыр, әйе, без аның белән таныш инде 8 елдан артык. Ага. Ә нишләп ул нәкъ шушы тамашасын э, сиңа ышандырды икән алып барырга? Без бөтенебез дә яхшы алып баручылар. Э, Казаннар да, Башкортстанда да яхшы алып баручылар. Минемчә, әзрәк теге экзотика өстәргә теләге булгандыр. Э, күпме менә эшләгәнсез бергә, әйме, шул вакыт эчендә Газинур, әйме, менә көтелмәгән бер концерт барышында кызыклы хәл булдымы? Булса, әйдә әле, тиз генә безгә сөйләп кит әле. Э, ике кызыклы хәл искә генә төшкәннәре күп инде алар. Анда без инде э, һәрвакыт гримеркалар көлеп бер-беребездән. Беренче хәл ул безнең Яр Чаллыда булган концерт. Безнең Чаллы егете баянчыбыз Батыр Сабиров ул э, залга төшеп китте дә уйнап алды да матур итеп безнең сольный номер булачак бүген дә күрерсез. Һәм менгәндә ялгыш абынып, егылып бөтен баяннары белән килеп төшеп дөмбер шатыр. Чүт кенә баян исән калды, Батыр үзе тоже исән калды. Э, беренчесе, икенчесе шундый ук э, хәл Әнвәр үзе гитарда уйный, шулай ук бүген күрерсез. Э, кызлар гитарда уйнады да, кызлар чыктылар тәбрикләргә, котларга, чәчәкләр белән, чәчәкләр биргәндә ялгыш гитара ышкынып китеп, килеп төште дөмбер шатыр, әле дә исән калды гитара, Әнвәр тоже исән калды. Кил, кил. Кызларны һәрвакыт аны елмаеп каршы алырга. Теге, шул бабочки животе дигәннән, Э, минем шундый теләгем, бүген үзегезнең сөйгәннәрегезне култыклап, менә концертымнан соң, кемнәрнеке өйдә көтә, шул мин биргән күбәләкләрне өйгә кайтарып җиткерсәгез, Әнвәрдән дә бәхетле кеше юк бу дөньяда бүген. Ә ул күбәләкләрне мин сезгә бик күп бирәчәкмен. Э, с Анваром мы познакомились не так давно, но я стала уже, наверное, такой большой фанаткой, поклонницей. Мы посещаем мероприятия друг у друга, он церемонию признания года, я его концерты. Э, энергетика, драйв, кураж. Причем я знаю огромное количество друзей, которые абсолютно не понимают ни башкирский, ни татарский язык и являются э, фанатами Анвара. Это потрясающая энергетичная музыка. И, конечно же, мне кажется, знаете, музыка не имеет э, возраста, не имеет языка. Музыка прекрасна, э, когда люди танцуют, весь зал поет. Это же сумасшедшая энергетика, да, когда весь зал поет. Поэтому хочу пожелать успехов и не знаю, приходите все на концерты. Вот так. Здорово, нам очень приятно слышать такие слова именно от вас. А вот какая песня особенно вам нравится в его репертуаре? Может, даже вы там... Вы знаете, я снимала недавно и выкладывала пост. Я второй раз, кстати, на концерте в Уфе. Э, столько наснимала, а поскольку в Инстаграм в карусель лезет только 10, я думаю, боже, ну что же, что же исключить, потому что нравится все. И я даже не смогла десятку-то еле выбрать, а вы говорите, какая одна песня. Мне нравится весь концерт. Я сижу, приплясываю, пританцовываю, э, читаю перевод, где не понимаю. Конечно, я очень много понимаю, потому что у меня свекровь э, башкирка, у меня муж знает татарский. Хөрмәтле тамашачылар, Туган тел телеканалының Сер дип кенә тапшыруының тугры дуслары. Әле безнең экраннарда Машко Евгенийның интервьюлары булган юк. Менә нәкъ үзе сезнең каршыгызда ул басып тора. Һәм инде әйдәгез әле без анардан берничә татар телендә сүзләр дә ишетеп китик әле. Ул беләм диде. Әйдәгез әле тыңлап китик әле. Хөрмәтле дуслар, исән-сау булыгыз. Менә, дуслар, нәкъ Машко Евгенийдан сезгә иң изге, көчле теләкләр. Сагынып торасың булды, тик алай калмас. Сагынып торасың булды, Уфаңа таба кайтыр. Бу сезнең парфюмнан минем башларым әйләнеп китте. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең каршыгызда Анвар Нургалиевның чибәр, матурдан да матур гүзәл кызы Элина. Хәерле кичләр, Элина. Здравствуйте, все хорошо. Элина инде, әйдә Элина, кыскача гына тамашачыларга сөйләп кит әле. Син хәзер ничәнче сыйныфта укыйсың инде? Э, я сейчас в девятом классе учусь, и вот дальше уже в десятый иду. Һәм киләчәккә кайсы уку йортына керергә теләгең бар? Э, нинди өлкә белән кызыксынасың син? Ну, мне нравится все, что связано с законами. Думаю, на адвоката, на юриспруденцию в этой сфере продолжать учиться. Белүебезчә, Илина, син бит әле иҗат юлында да э, биюләр белән шөгыльләнеп алдың, матур итеп сәхнәләрдә әтиең белән дә чыгыш ясадың. Син әле биисеңме гомумән? Дәвам итәсеңме? Э, сейчас уже нет, я бросила, ну, по крайней мере, думаю, на время. Но вообще я очень скучаю и думаю вернуться все же в какой-нибудь день. Ә менә әле әтиеңнең концерты шул тиклем матур итеп бара әйме сәхнәләрдә. Синең менә теләгең бармы аның янына чыгып биергә, я булмаса җырлап җибәрергә аның белән бергә? Да, очень хочу сцену, вот это просто, вот я очень скучаю по публике, вот по этому всему, очень хочу. Әнвәр абыйның интервьюларында еш ишеткән бар, сине ул аеруча нык яратам ди, әйме? Ә менә аның яратуы нәрсәдә чагыла менә? Ничек ул? Ул сине гел сөяме, кыйммәтле бүләкләр алып бирәме, әллә инде теге дөрес акыллы киңәшләре белән һәрвакыт ярдәм итә? Менә үзең сөйләп кит әле. Ну, Конечно, дорогие подарки тоже бывают, но и больше там заботы, ласк, вот нежностью показывать свою любовь. Әтиеңә нинди теләкләр телисең килә киләчәктә? Э, я желаю все так же оставаться таким же знаменитым, популярным, продвигаться все больше и больше, э, все время вверх по карьерной лестнице и никогда не останавливаться. Җыен дуслар җыелыштык таң атмый таралмыйбыз Алдыйсың Таң атмый таралмыйбыз Иртәгә шушы кайтарып алмыйбыз Кайчак янымнан мин ышанам Хөрмәтле телевизор караучылар, күптәннән Әнвәр Нургалиев төркемендәге барабан артында утырган музыкантка игътибар итәм. Ул шундый үзенең эшенә ләззәт табып эшли, уйный. Аның менә һәрбер менә шулай, минем дә сезгә сөйләгәндә шулай теге барабан таяклары кулда кебек, шулай теге сугам мени барабанга. Шулай итеп сөйлисе килә, дуслар. Үзегез күзәтеп китегез әле. Бөтен менә күңелен биреп эшли инде шул барабанчы егет. Карагыз әле, карагыз әле. Нас интересует очень важный вопрос. Я давно наблюдаю за вашим творчеством по Инстаграм, да, и вижу, как вы так креативно всей душой, всей клеткой вашего тела вот так вот прям играете. И головой вот так вот так. Вообще прикольно это у вас получается. К концу концерта как вы себя чувствуете вообще? Э, к концу концерта чувствую себя замечательно, э, потому что наконец могу немножко отдохнуть, особенно моя шея. Вот. А так все хорошо. Главное перед концертом разминаться, и все будет отлично. А что вы вообще чувствуете, когда Анвар Нургалиев выходит на сцену и начинает петь? Вот что, какие эмоции вы чувствуете? А, конечно, это, наверное, эйфория немножко. Иногда какая-то злоба, но такая, знаете, добрая злоба, э, чтобы выплеснуть все свои эмоции, то, что, не знаю, может, накопилось немножко, выплеснуть это в инструмент и получить от этого очень большое удовольствие. Надо же, так интересно. Если в душе, значит, э, есть что-то такое негативное, так скажем, да, чтобы от этого негатива избавиться, э, можно просто сесть за любимый инструмент и, играя на нем, можно избавиться от этого, да, даже наполниться. Конечно, конечно. Оно так и работает. Здорово. Бу менә әлеге чыгышыгыз вакытында сезне иң борчыган мизгел булдымы шундый менә нервын читтергән? Юк, вообще. Меня просто мин теге просто кайфовать да. Ә булдымы Әнвәр абый, чынлап та шушы бөтен иҗат юлында менә нык нервын читкән мизгелләрегез, менә борчылган сәхнәдә? Ансыз үсеш булмый, обязательно булды. Үткән ел, э, яшьрәк чакларны барысы да булды. Ну, э, барыр өчен э, һәрбер авырлыкны, шундый ниләрне алырга кирәк дәрес кебек, тормыш дәресе. Шуннан теге таш ниткән кебек, ничек әле? Ну, огранка эшләнгән кебек генә. Авырлыклар булган саен син ныгыйсың. Без сезгә инде авырлыкларсыз гына, матур гына, җиңел генә иҗат итүегезне теләп калабыз һәм инде сезгә бераз гына ял итәргә мөмкинлек бирәбез. Менә без бүген бик э, матур концертта Әнвәр дусыбызның бик ошай, бик э, күңелгә җылы, якын, матур җырлар. Безнең инде гаиләдән аңа тазалык, уңышлар теләйсебез килә. Бик күңелле, бик рәхәт, матур йырлар. Тем более после карантина. Авылдаш безнең еще. Бер районнан, бер авылдан почти. Рәхмәт. Бик охшай, бик матур концерт. Хөрмәтле тамашачылар, әйтеп киткәнем бит инде, әйме, Әнвәр Нургалиев төркеменең шушы барабан артында утырган э, музыканты урынында бик э, утырып карыйсым килгән, шушы барабаннарга үзем сугып карыйсым килгән, гомумән. Татарстанның атказанган артисты үзе. Әнвәр Нургалиев! Уфа! Уфа! Бик чибәр булып тугансыз бу матур дөньяларга. Тик күзләр генә тимәс, матурым сөбханалла. Бир кулыңны кулларыма, сөйлә, сөйлә сереңне. Йөрәгеңне келәтенә яшермә сөюеңне. Карасаң күзләренә, кирәкми сүзләр генә. Карашыңда онытылар мәхәббәт күзләреңдә. Башкортстаннан халык артисты Әнвәр Нургалиев. Рәхмәт, балакай. Так, син әле мәктәптә укыйсыңмы или садиктамы? Иду на подготовку и в садик. А потом в школу, наверное, да? Короче, в школу не ходи. Әйтерсең анда директор школыга, Әнвәр абый себе группу зовет диярсең, әме? Минекеләр уже картайды. Син миндә, мамаңа әйт, пусть готовит тебе шьет платьишки, ладно? Чын күңелдән менә халыкка хезмәт иткән эшең белән, үзеңнең сәләтең белән, үзеңнең яратуың белән шушындый эшләрең өчен безнең Барс Медиа компания группасыннан рәхмәт хаты. Һәм бүген туган көн булгач, Габдулла Тукай турында китап. Хөрмәтле тамашачылар, шундый үзебездә шатлыклы хисләр тоябыз. Бүген кемнәр генә юк кунаклар арасында. Менә үзегез күреп торасыз. Шулай ук Татарстаннан, Казаннан килгән кунагыбыз, Барс Медиа компаниясенең җитәкчесе Гареев Камил Мәүлит улы да безнең, сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Без бик шат э, үзебезнең бүгенге көндә Уфада булуыбызга. Уфа безнең өчен бик якын шәһәр, Башкортстан, Татарстан өчен бик якын шәһәр. Э, без эшлибез э, татар мәдәниятен саклау, татар җыры саклау һәм татар телен саклау өлкәсендә. Ә менә Әнвәр Нургалиевның концертына э, сез Әнвәрдән э, чакыру алдыгызмы? Әйтергә кирәк, сез бит Уфада концертларда мин сезне беренче тапкыр күрәм. Бу бит э, эксклюзив шундый вакыйга дип әйтсәк тә була. Ну, без чыннан да беренче тапкыр Анварның концертында монда. Анвар үзе безне чакырды. Шуның өчен без бик шат. Анвар бездә бик-бик популяр җырчы. Аны тыңламаган кеше юк. Ул безнең татар радиосында э, яңгырый, татар музыкаль каналында яңгырый. Бөтен без үткәргән фестивальләрдә хедлайнер. Шуңа күрә чын күңелдән Анварның концертында Уфада. Бергә үскән бер туганнар, сибелгәнбез төрле якка. Җыелышып күрешергә кайтыйк әле туган якка. Бергә үскән бер туганнар, сибелгәнбез төрле якка. Җыелышып күрешергә кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, Керик әле үскән йортка, Хәтерләтеп балачакны, Искә алып үсмер чакны, Рәхмәт әйтеп әткәйләргә, Безне көткән әткәйләргә, Гомерләрен озынайтып, Кайтыйк әле туган якка. Минем яраткан балаларым, белсәгез ничек мин сезне сагындым. Ә белсәгез ничек мин сезне яратам. Гомеркәйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Гомеркәйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, Кайтыйк әле туган якка, Керик әле үскән йортка, Хәтерләтеп балачакны, Искә алып үсмер. Анна, хәерле кичләр. Димәк, Анна, без сезнең белән рус телендә аралашабыз инде. Что вы чувствуете? Вот буквально через несколько секунд вы сейчас выйдете танцевать к Анвару Нургалиеву. Я буду в эйфории. А, в эйфории? А вот э, какие эмоции вообще вы чувствуете действительно, когда вы на сцене вот танцуете вот э, рядом с Анваром Нургалиевым? Я парю, я ощущаю легкость. Мне очень нравится то, чем я занимаюсь, безумно. Я счастлива. Танцевать у Анвара Нургалиева. Сколько вы уже у него работаете? Второй год. Второй год. Плюсы и минусы Анвара Нургалиева давайте быстренько перечислим. Минусов однозначно нет. Плюс... Вообще ни одного минуса? Ни одного. Ну как человек, он, он же бывает, наверное, вспыльчивый, когда устает, или какие-то там организационные моменты нужно решить. Вот вообще никак не проявляет себя с такой стороны. Он очень доверчивый, чересчур. Это главный минус. А плюс у него харизматичный, открытый, молодежный, самый крутой певец на эстраде. Э, таныштырасым килә үземнең җимешем белән. Ирина. Җимеш. Ну, без бит барыбыз да беләбез, ирне ир иткәндә, юк иткәндә безнең хатыннар. Э, без инде, Аллага шөкер, 25 ел бергә Яшибез, балаларыбызны үстерәбез. Бөтен минем булыр-булмас холкым менә шушы бәләкәй генә җимешемә сыя. Ул барысына да түзде, түзә, Алла бирсә, түзәчәк тә. Туфа безнең яшьләр түзмичә кая барасың? Иллене куабыз. Мин нәрсә әйтәсем килә, бу дөньяда иң зур байлык, ул должность та түгел, слава да түгел, акча да түгел. Иң зур байлык, ул яхшы тәрбияләгән, тәрбияләнгән балалар. Мин менә барыгыз алдында да оялмыйча, балаларым кайда йөрсә дә, беркайчан да битем кызармый. Мин үзем була алмадым, конечно, гастрольдә алдым, ә менә минем җимешем тәрбияләде минем балаларымны. Шуңа күрә мин аларга бик тә рәхмәтлемен. Аларны гына түгел, үземне дә тәрбияләде. Кайткач эләгә инде миңа мин чыга. Бу сәхнәдә беренче мәртәбә Иринага чәчәк бүләк итәләр. Син бит мине ишетмисең, минем әйткән сүзләремне, дөреслекне дә күрмисең. Яратам сезне, Уфа. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Әнвәр Нургалиевның тормыш иптәше. Аны һәрвакыт аңлаган, аңа һәрвакыт терәк булган, сабырлардан да сабыр акыллы Ирина ханым. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, хәерле кич, Роза. Менә сез сәхнәләрдә булдыгыз әле. Сезне Әнвәр абый беренче тапкыр миңа калса чакырып чыгарды сәхнәгә, әйме? Ирина, нинди хисләр кичердегез? Әле чәчәк гөлләмәләр дә бүләк иттеләр сезгә. Әйе, ул э, сюрприз итеп ясый башлады инде быел. Без концертларда хәзер бергә йөрергә тырышабыз. Ул инде син минем янда булсаң, миңа э, тынычрак, ди, миңа рәхәтрәк, ди, син миңа көч биреп торасың, ди. Шул вакытларда инде менә э, ишетмисең дигән җырны миңа багышлаган иде. Шул җырга карата вот кайбер концертларда чакыра, кайбер концертларда чакырмый сәхнәгә. Менә бүген инде тагын чакырып алды инде. Менә чәчәк бәйләмнәре дә бүләк иттеләр бүген. Менә тормыш иптәшең шундый уңышларга ирешсен өчен, бер елда ике бөек исемгә лаек булсын өчен, әйме, нинди тормыш иптәше булырга кирәк икән ул? Әйдәгез әле без киңәшләр биреп китик әле яшьрәк э, буын кызларына дип әйтсәк тә дөрес булыр. Беренчедән инде э, э, тормыш иптәшеңнең һәрбер башлаган эшенә әйе син булдырасың, әйе син булдырасың шушы эшне дип терәк булып, этәргеч булып. Шул вакытта был килеп чыга. Һәрбер гаиләнең була шундый авыр этаплары, сынаулы этаплары. Аны хәтта ки психологлар да дәлиллиләр. Ирина, ә менә сезнең тормышыгызда булдымы шундый этаплар? Булды, булды, нишләп булмасын. Ул безнең былтыр менә 19-нчы, 20-нче еллар бик авыр булды. Безнең өчен минем әтиемне югалттым. Шуннан соң бераз вакыт үткәч, Әнвәр әнисен югалтты. Шуннан инде көзгә, кышка кергәч инде менә әтисен югалтты. Һәрбер артистның тормышында русча итеп әйткәндә, творческая депрессия була. Без дә шуңардан торып калмадык. Без дә шушы әз генә авыр чакларын Әнвәр үтте. Ул тамашачылар да сизде. Былтыр әз генә югалып та калды. Шуннан безгә бергә утырып, бергә сөйләшеп, көч алып, көч җиңнәр сызганып, яңадан эшли башладык. Тормыш бит дәвам итә. Бергә булганда, тырышып эшләгән вакытта, тырышканда, менә мин гаиләбез терәк, балаларыбыз терәк булып, мин терәк булып, бер-береңне аңлаган вакытта, шул вакытта инде менә шушындый дәрәҗәләргә ирешеп була. Ә инде Исемнәр менә халык артисты исемен алды бит инде Татарстанның исемен алды. Шул вак шушы исемнәргә без 21 ел буе бергә килдек. Без 95 елдан бирле бергә-бергә әкренләп-әкренләп кенә атлап килдек. Ул безгә бик тәмле, бик дә ничек дип әйтим инде, зур нәтиҗә булып Безнең э, Әнвәрнең эшендә, безнең гаилә белән бергә шушы эштә шушындый э, награда дип урысча итеп әйткәндә, уңыш булып тора, әйе. Без инде үз чиратыбызга сезнең шундый матур гаиләгезгә сәламәтлек, гаилә иминлеге телибез. Гаиләгезнең учагын һәрвакыт саклап калырга, Ирина ханым, бигрәк тә сезгә Тормыш, Ходай Тәгаләкәй, көч бирсен, куәт бирсен. Амин, рәхмәт. Рәхмәт, Роза. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең каршыгызда Әнвәр Нургалиевның сеңлесе. Ачыклап китәм. Әнвәр Нургалиевның бер туган апасының кызы. Ул бик билгеле безнең блогер Диана ПП дип аны күпләрегез белә, татарчага әйләндерсәк, Диана ДТ, Диана дөрес туклану. Хәерле кичләр, Диана. Исәнмесез. Мин карап торам, син монда бик күп вазыйфалар башкарасың. Э, Әнвәр абыйга ярдәм итәргә килдеңме? Син аның төркемендә эшлисеңме? Әйдә үзең сөйләп кит әле. Ярдәм дә итәм, поддерживать итәм дә итәм һәм концертын да яратып карыйм. Син я видео камера тотып йөгереп төшерәсең, я тәнәфес вакытында барып әйберләрен сатасың. Ну, син аның э, төркемендә теге официально дип әйтергә кирәк инде эшлисеңме? Акча, э, эш хаклары түләп. Анысы да бар, әйе. Син һәрвакыт һәр шәһәрдә гастрольгә чыгасыңмы? Бөтен гастрольләрдә йөрим, аның белән бергә. Алайса син Диана безгә хәзер бөтен серләрне ачып китерсең инде, әйме? Беренчедән, нинди абый ул? Иң иң яхшы, иң яхшы абый, иң якын абый. Э, ничек дип әйтим икән? Ул сезгә менә ничек ярдәм итә? Сез аңа күбесенчә киңәш сорап мөрәҗәгать итәсезме? Э, матди яклап ярдәм сораганыгыз бармы? Ул миңа абый да, әни дә, әти дә, дус та, бөтен яклап та ул миңа ярдәм итә. Ә менә э, кайсы бер-ике кимчелеген әйтеп куй әле, бармы аның кимчелекләре? Һәрбер кешедә бар бит инде ул. Ә син туганы булгач аны бигрәк тә яхшы беләсеңдер инде. Ике генә кимчелек. Анарда юк. Дуслар, кемнән генә сорама. Әнвәр Нургалиевның бер кимчелеге дә юк микән дисең ул? Кара әле сер итеп кенә тапшыруы. Ача алмый бит серләрне. Юк инде, юк, дуслар. Чынлап та, Әнвәр Нургалиевта кимчелекләре юк. Ул аның йөзенә язылган, ул аның энергетикасына сизелеп тора. Шуңа күрә әңгәмәне дәвам итәбез, Диана. Кайсы шәһәрдә иң менә эмоцияләр күп алган концерт синең өчен? Безнең Уфа. Безнең Уфа иң иң яхшы алкышлар, иң яхшы тамашачылар. Ну, чыннан да монда нык түгел күңелле. Бөтен булган шәһәрләрдән Уфа миңа иң күбе ошады. Әнвәр абый, сезнең әле бармы? Күп интервьюлар бирәсез, әйеме? Сез теләп тә, әмма дә ләкин сезгә әле яудырмаган сорау. Менә үзегезгә бүген нинди сорау бирер идегез? Әмма дә ләкин икенче төрле итеп әйтсәм, тамашачыларга бүген нәрсә җиткерер идегез? Рәхмәт теләкләрдән башка, әлбәттә. Э, тамашачыга мин җиткерер идем, э, күбрәк э, алар күңелендә изге уйлар булсын, саф сабырлык Сабырлык белән яшәсеннәр иде. Беләм, халыкка җиңел түгел. Безнең халыкка беркайчан да җиңел булмады. Э, менә э, минем аларга вот теләгем шул. Изге ниятләр белән сабыр булып яшәсәң, ничек кенә авырлык булмасын, ул кайчандыр бетә. Шуннан барыбер кояш чыга. Шуны көтеп, шуның белән өметләнеп яшәргә кирәк. Диясем килә. Сез, әлбәттә, үзегезнең тәҗрибәгездән чыгып әйтәсез, чөнки сынаулар да күп үттегез һәм сынаулардан соң, Аллага шөкер, бер-бер артлы уңышлар да елмайды. Алланың рәхмәте. Сез менә киләчәгегездән, Әнвәр, ничек күзаллыйсыз? Сакланыпмы, сокланыпмы, илһамланыпмы? Сокланып, сокланып, илһамланып. Әзрәк кенә фәлсәфи сораулар да биреп китәсе килә, әлбәттә, әйме? Ә, менә азакы бер айда сез нинди иң уңайсыз хәлгә калган очрак? Иң уңайсыз. О, минем хәтеремдә дә юк уңайсыз хәлгә кал. Тамашачылар алдында бәлки, я булмаса тормышта магазинга кердегез дә карточкагызда акча бетте ди, мәсәлән. Алай булганы юк. Э, ну, уңайсызлары теге сүзне онытырга мөмкин, я җырны бутап, шундый вакытлар була. Ә болай андый пока күз алдыма килми. Төрле хәлләр була бит сәхнәдә дә. Менә әле бер кыз бала ничек матур итеп җырлады, әйме? Гитарагыз төшеп тә киткәләде бит инде. Анысы уж китәрлек хәл, анысы үзенә бер номер булды анысы. Ул безнең концертта э, уйламаган җиреннән үзеннән-үзе шундый кызык э, мизгелләр килеп чыга, үзеннән-үзе. Э, чөнки безнең концерт ул ихлас, без Алмаз белән алдан ук, безнең программа әзер дә түгел. Мин әйтәм, Алмаз, ну, авыр чорлар булды бит. Әйтәм, Алмаз, безгә самый иң мөһиме шундый добрый, хороший концерт бирергә. Шундый җылы булырга тиеш ул. И шулай булды да. И безнең ничек бара, шулай бара. Анда кем чыга, нәрсә сөйли, мин аларга барысына да иркенлек бирәм. Теге монандый рамкалар юк. Шуңа күрә вакытта вакыт белән генә рамка бар. Все, побежал. Все, китте. Классно. Мамам кланчик. Классно, классно, такой кадр был. Ой, супер. Уфа! Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм, күрәм, аңлыйм, беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Женечка, огромное спасибо. Мы с тобой даже оделись даже на пару. Анвар, зур рәхмәт, концерт бик шәп. Мин сине яратам. Мин сезне Ирина белән яратам. Женечка, я даже не знал, что ты знаешь татарский. Жень, спасибо большое. Жень, подожди, пожалуйста, казино. Бүген безнең залда безнең рус дусларыбыз да бар. Шуңа күрә, Жень, спасибо тебе большое. Дусларым, карагыз әле уна теге барабанщикка. Тәки барып шуның янына биисе килә, менә шулай итеп суга-суга һәрбер хәрәкәтеңнән шундый кайф аласы килә. Мин телим һәммәгезгә дә үз эшегездә, яраткан эшегездә булдырып, әйме? Менә шушы барабанщик кебек, әйме? Һәр минуттан ләззәт алып, рәхәтләнеп, дәртләнеп эшләргә, яшәргә. Ух! Үтсә дә еллар, төзәлеп сафка, Йөрәк һаман да сине ярата. Хатларда йөрми, хәбәрең килми, Ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, Йөрәк һаман да сине ярата. Ике арада тирән кар ята, Йөрәк һаман да сине ярата. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары, шулай итеп, Татарстанның атказанган Башкортстаныбызның халык артисты Әнвәр Нургалиевның эксклюзив бәйрәм мега шоу тамашасы шуның белән тәмам. Монда чынлап та рәхәт булды, күңелле булды. Бу чынлап та шундый рухи азык алырлык мега супер көчле бәйрәм концерты булды. Без инде әлбәттә, хөрмәтле дуслар, үзебезнең яраткан җырчыбызга уңышлар телибез. Киләчәктә әле тагы да тагы да бөек исемнәргә лаек булып һәм инде Елдан-ел үзенең программаларын төрләндереп, сезгә йөрәк түрләреннән чыккан җыр моңнарын һәрвакыт бүләк итеп яшәвен телибез. Әнвәр абый, без сине яратабыз! Ә мин инде, хөрмәтле дуслар, сезнең белән шушы мизгелләрдә саубуллашам. Хөрмәтле минем тамашачыларым, үз-үзегезне саклагыз, һәрвакыт шундый мәрхәмәтле, мәхәббәтле, нурлы булып калыгыз. Ярыймы? Барсы да үзегездән тора. Бары тик ышанырга кирәк. Пока-пока. Киләсе очрашуларыма тиклем Роза Хайруллина сезгә бары тик исәнлек, саулык тели.